Хайырлы иртә. Эфирда яңалыклар программасы. Студияда Гүлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Ялкын балалар һәм яшүсмерләр журналы 100 еллыгын бәйрәм итте. Ялкын фест бәйрәменнән безнең махсус репортаж. Шәриф Камал исемендәге әдәби премиягә быел кемнәр лайык булды? Былтыр маҗаралары, анда Тукайның күбәләге, суанасы, шүрәлесе дә бар. Зөлфәт Закировның урам спектаклен балалар ничек кабул итте? Казан Кремлендә Ялкын журналына 100 ел булу уңайыннан Ялкын фест дип исемләнгән балалар фестивале уздырылды. Әлеге бәйрәмгә Татарстан Республикасы рәисе дә тамаша кылып, 100 еллык тарихы булган журналның редколлегиясе белән танышты. Популяр блогерлар белән аралашты. Я нахожусь на Ялкын фесте, здесь все круто, очень много локаций, мне все нравится. Казан Кремлена таба халык акыла. Биредә бер гасырдан артык тарихы булган Ялкын журналының юбилеен билгелиләр. Кичкенә иптәшләр, Октябрь баласы, Пионер каләме, бүгенге көндә Ялкын журналы. Мәктәп елларында ук каләм тибрәтүчеләр өчен журналистика дөньясына юл күрсәтүче. Чаралар ярдәмендә яшьләрнең төрле өлкәдә тәҗрибә арттырган Ялкын журналына быел 100 ел. Фестиваль очень классный, много народу. Вообще здорово, что Татарстан и Казань проводят такие фестивали. Ялкын журналы безнең мәдәниятебезне, традицияләрне, туган телне саклауга зур өлеш кертә. Бу турыда Татарстан рәисе дә ассызыклап үтте. Шын күңелдән һәммәгезне бүген зур тантана 100 ел журналга, Ялкын журналына һәм менә шушы бәйрәмне оештыручыларга бик зур рәхмәт. Большое спасибо не только организаторам этого праздника, но и участникам. Очень активная молодежь. Мы искренне благодарим каждого из вас. Һәммәгезгә дә зур рәхмәт. Татмедиа акционер җәмгыяте филиалы Ялкын журналы редакциясе коллективына Татарстан Республикасы рәисенең рәхмәте белдерелде. Бүгенге көндә Ялкын журналы командасы журнал чыгару белән генә шикләнеп калмыйча, социаль челтәрләрне дә актив алып бара. Кызыклы һәм файдалы сәхифәләрне видео аша киң аудиторияга җиткерә. Әйдә, киттек Актанышка. Ялкын фест чарасына 35 меңнән артык кеше килгән. Биредә татар телендә башкарылган җырлар тыңлап, тарих аллеясында Ялкын журналының 100 еллыгына багышланган күргәзмә белән таныша алды. Динә Нишмәтдинова, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары. Татарстан башкаласындагы Татнефть-аренада әйбәт беренче балалар фестивале булып узды. Анда Казанның иң яхшы балалар коллективлары, Россия эстрада йолдызлары белән бер сәхнәдә чыгыш ясады. Ачылыш тантанасына чакырылган барлык иҗат коллективлары катнашында әйбәт җырын башкару белән башланды. Әлеге чарада Татарстанның халык артистлары Гүзәл Уразова, Эльмира Калимуллина, Мәскәүнең Казан бию ансамбле студиясе, Кристалл шоу балет һәм тагын бик күп командалар катнашты. Фестиваль Казан мэры Илсур Метшин башлангычы белән үткәрелә. Я очень рад, что мы в День защиты детей стартуем таким красивым фестивалем детства. С праздником! Шул уңайдан Казан мэры фестивальдә кайбер катнашучыларга 100 меңлек акчалата бүләк тә тапшырды. Бирегә бушлай да килеп була иде. Бары тик социаль челтәрдә әйбәт төркемендә урнаштырылган шартларны гына үтисе бар иде. 1600 баланың әтиләре ил сагында торучылар, махсус хәрби операциядә катнашалар. Барлыгы тамаша кылырга 10 меңнән артык кеше килгән иде. Динә Нишмәтдинова, Татарстан яңалыклары. Бәшир Рәмиев исемендәге IT-паркта акыллы уеннар җыентыкларына ия булган балалар бакчалары арасында беренче республика күләм чемпионат узды. Мәктәпкәчә балалар ярышыннан Мөршидә Җиһан репортажы. Заманча проект Бала-Сити халыкара мультилингваль балалар бакчалары шилтәре Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм Татарстанның Мәгариф һәм фән министрлыгы ярдәме белән тормышка ашырыла. Дөресен әйткәндә, без моны кичкенә генә проект булып башланган иде ул безнең балалар бакчаларында бүгенге көндә республика күләменә үсте һәм бу әлбәттә безнең өчен бик горурланырлык шундый зур
проект бу безнең Татарстаныбыз күләмендә инновацион проект мәгариф өлкәсендә. Агымдагы уку елында 10 уеннан торучы программа Татарстан Республикасының 100-гә якын балалар бакчасында укытылган. Шуңа да балалар өчен әлеге уеннар таныш. Эмиль Исхаковка түбәтәй уены ошый. Бик күп татарча сүзләрне белдем. Әлеге программа буенча 4 яшьтән алып 7 яшькә кадәрге балалар әзерләнә. Чемпионатта 500-дән артык бала катнашты. Мин мондый дәрәҗәдәге кызыксынуны көтмәгәндә идем дип уртаклашты балаларның шат һәм уйнарга атлыгып торганнарын үз күзләре белән күргән Марат Әхмәтов. Файдасы бар икән менә бүгенге бу залдагы халәттә үк күренә. Янып торалар, ярышып торалар. Битараф бер генә кеше дә юк. Шуннан да биредә һәр бала бик теләп үз күңеленә хуш килгән уеннарда катнаша. Аларны алып килгән тәрбиячеләр дә нәтиҗәләрдән канәгать. Әлеге акыллы уеннар проектында бик теләп катнашырга булдык. Татар бакчасы булгач, балаларыбыз әлеге уеннарны татарча үзләштерергә тырышалар. Тырышкан табар ташка кадак кагар, ә монда кагасы юк, бары тик гаяз кебек уйнарга гына кирәк. Ул да кара-кара, түбәтәй, читек уеннарын үз итә икән. Минем исемем Гаяз, миңа 7 яшь, Казаннан. Гаяз өстәл уеннары чемпионатына әнисе белән килгән. Ачылыш тантанасында да әти-әниләрнең милли тәрбия бирүдә беренчел роли ассызыкланды. Маңарчы да уеннар уйнайдык әлбәттә. Һәм тәрбияне татар телендә генә бирергә тырышабыз балаларыбызга гаиләдә. Әмма әлегә кадәр уеннар урысча иде. Ә менә шушы акыллы уеннар барлыгын белгәч, без бик тә сөендек. Балаларны, әти-әниләрне сөендергән уеннар Бала Сити балалар бакчасы тарафыннан әзерләнгән автор программасы. Киләчәктә ул балаларны кызыксындырырлык яңа проектлар өчен дә этәргеч булыр. Бер уеныбыз безнең төркем уены, бер уен индивидуаль уен. Безнең уеннар төрле-төрле. Һәм инде безнең балалар шөгыльләребезгә килгәндә, алар һәр вакыт кызыксынып көтеп калалар. Чемпионат барышында төрле остаханәләр дә үткәрелде. Сәләтле балалар иҗат осталыгында күрсәтте. Мөршидә Җихан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Шушы көннәрдә генә Казанда 4-нче тапкыр яшь язучы һәм тәрҗемәчеләргә Шәриф Камал исемендәге әдәби премия тапшырылды. Лауреатлар Татар китабы йортында игълан ителде. Тулырак хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов видеоязмасында. Татар әдәбияты классигы Шәриф Камал әдәби премиясы 2020 елда Татарстан Мәдәният министрлыгы һәм Милли музей тарафыннан гамәлгә куелды. Премияның максаты 14 яшьтән 30 яшькә кадәр яшь язучылар һәм тәрҗемәчеләр иҗатын стимуллаштыру. Быел премия 4-нче тапкыр тапшырылды. Хикәя һәм повесть язучылар арасында бәйгедә ел сайын катнашучылар да, кешеләрен беренче тапкыр сынаучылар да бар. Да бәйрәм, чөнки бу бит безнең әдәбиятыбызның киләчәгенә бәйләнгән чара. Әгәр менә шушы конкурста яшьләр катнашалар икән, әгәр алар үзләренең матур әсәрләре белән шатландыралар икән, димәк, иртәгә киләчәк язучыларыбыз да бар дигән сүз. Ел сайын иң беренче конкурстан алып, бер егет кызыксындыру премиясе алып килде. Бу ел беренче урынны алды. Ягъни бу конкурс инде аерым бер талантларны тәрбияләү мәктәбенә әйләнде дигән сүз шулай бит. Һәм иң кызыгы, менә яшьләр конкурсында новаторлык, яңалык, хәтта өлкәннәр конкурсларына караганда да көчле. Менә бу конкурсның уздырылуы, аның мәктәп булып уешып килүе шушы музей янында. Ул әдәбиятның киләчәгенә, яшьләрне җәлеп итә торган бер чара булуы күңелне шатландыра. Тәрҗемә юнәлеше премияның иң үзенчәлекле өлеше. Быел яшь тәрҗемәчеләргә Шәриф Камалның 2 яхшы хикәясен инглиз, алман яки төрек теленә тәрҗемә итәргә тәкъдим ителгән иде. Быелгы ярышта Шәриф Камалның 2 яхшы хикәясе тәрҗемә ителде. Һәм бу тәрҗемәләр арасында инглиз теленә, төрек теленә һәм рус теленә тәрҗемә ителгән вариантлар бар иде. Без аларның барысын да җентекләп карап чыктык. Шуннан да кызыклы эшләр эшләнгән. Шәриф
Камалның поэтикасын аңлап, эштәлеген аңлап, моң әһәнен аңлап, башка телгә тәрҗемә итү бит әле ул зур сәләт таләп итә торган эш. Шуңа күрә без горурланып, сокланып укыдык бу эшләрне. Һәм инде шуны әйтәсем килә, Шәриф Камалның теленең үзенчәлеген, эштәлеген, менә шулай итеп башка телгә тапшыру өчен әзерлекле балалар булу безнең өчен дә зур бер горурлык хисе уятты. Премияны тапшыру тантанасында проза һәм тәрҗемә юнәлешендә лауреатлар игълан ителде. Әмир Фәрхуллин, Ильяс Хаҗиев, Җәмил Шәрәфетдиновлар җиңүче булып табылды. Алар акчалата бүләккә лаек булды һәм шулай ук алар Шәриф Камал фатирында тарихи каләм белән истәлек язуы калдырдылар. Моның өчен Шәриф Камалның үз каләме файдаланылды. Заманында аны язучыга татар әдәбияты классигы шагыйрь Дәртман бүләк иткән. Фәннур Хәсәнов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры халыкара балаларны яклау көне уңаеннан җәйге премьера былтыр маҗаралары интерактив урам спектаклен тәкъдим итте. Авторы Илфак Хафизов, режиссеры Зөлфәт Закиров. Балалар катнашкан тамашаны Ләлә Зәйнуллина күреп кайтты. Бүгінгі тамашада Қозанның 17-ші гимназиясы мәктәп яны лагерына йөрүче балалар Тукайның былтыры белән сәяхәткә чыкты. Төрле биремнәр, уеннар белән үрелгән чарада Тукайның күбәләге, суанасы, шүрәлесе дә очрый. Әлеге хис кичерешләргә бай тамашада балалар үзләре дә әкият геройларына әверелә. Бергә сынаулар үтә. Бу әлбәттә безнең беренче генә проект, Алла бирсә, тагын бүтән шагыйрьләрнең әкияти геройлары белән без тагын дәвам итәрбез. Балаларның җәйге ялларына багышланган лагерь чырларына, мәктәптәге лагерьларга, мәктәп янындагы лагерьларга һәм инде үзебезнең театрдагы килү мөмкинлекләре булса, безгә килеп уйнау мөмкинлеге булсын. Чөнки без безнең сәхнәдә дә уйный алабыз, монда күрә торасы фойеда уйный алабыз. Һәм инде гәрәп бер мәктәп шахры икән, мәктәп ишек алдында да, урманда, кырдагы, болындагы лагерьларга да барып уйный алабыз. Бу спектакльнең бернинди шикләнү чарасы юк. Әлеге спектакльдә балалар бер-берсен тыңларга, ярдәмчел булырга, табигать байлыкларын сакларга, урманда үз-үзеңне ничек тотарга икәнлегенә төшенә. Безнең тылсымлы урманыбыз сәхнәдә, анда инде утлар белән, төрле компьютер уеннары белән, чөнки без заднигыбызны, арттагы пландагыбызны проектор белән эшлибез. Гомумән бу балаларга табигатьне саклау, туган телебезне унытмау һәм безнең шәхесебезне, Габдулла Тукайны гел искә алу. Мин Тукай әкиятләре белән, беренчесе шүрәле, сонасы, күбәләк. Тамаша лагерьларда ял итүче балаларны татар теле аша хезмәткә төшендерә, кәефләрен дә күтәрә. Иң җитез һәм уңганнарга әлбәттә бүләкләр дә каралган. Спектакль нәкъ менә ачык һавада уйнар өчен эшләнгән. Ләлә Зайнуллина, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны мәдәни тормыш сәхифәсе белән дәвам итәбез. Әлеге сәхифәдә бу атнада узасы чаралар афишасы белән таныштырабыз. Хәерле иртә, эфирдә мәдәни тормыш сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишметдинова. Җәйнең беренче атнасында Галиәскәр Камал театрына тамаша кылырга тәкъдим итәбез. Биредә шимбә, Григорий кәүләре, якшәмбе, дуслар җыелган җирдә спектакльләр куела. 9 июнь көнне Тинчурин театрында «Гомер буе сине көтәм» спектакле уйнала. Бирегә рәхим итегез. Җомга көнне Габдулла Кариев театрында тапшырылмаган хатлар спектакле булу көтелә. Сүз бүгенге көндә дә актуаль булган хатын-кыз фидакарлыгы, чын бәхет өчен көрәш турында бара. Кайбер район театрлары быелга сезонын тәмамлады. Хәзер күргәзмәләр һәм музейлар турында тулырак. Казанда урнашкан Каюм Насрый музеена рәхим итегез. Каюм Насрый күпкырлы шәхес, тарихчы, тел белгече, язучы, мәгърифәтче. Музей 2002 елда ишекләрен ача. Экспозицияның нигезендә кулъязма һәм эпистоляр чыганаклар. Биредә шулай галим язган китаплар, шәхси архивтан алынган фото, сүрәтләр саклана. Татарстанның борынгы тарихи эзләре буенча дип исемләнгән күргәзмәгә чакырабыз.
Биредә археолог эзләнүләр нәтиҗәсендә табылган гади кешеләрнең көндәлек тормышын, шөгыльләрен чагылдырган әйберләр тәкъдим ителгән. Быел бөек татар философы, күренекле педагог, дин белгече Габдрахим Утыз Имәнинең тууына 260 ел. Шул уңайдан Казан Кремле музеенда күргәзмә ачылды. Биредә кунаклар күренекле шәхеснең шигъри кулъязмалары һәм дини фәнни хезмәтләре белән якынрак таныша ала. Бу атнага мәдәният дөньясына кагылышлы яңалыклар менә шундый иде. Мин Динә Нечметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Көндәлек матбугатта нинди яңалыклар бар? Татарстанда нәшр ителүче газета журналларга күзәтү белән чыгарылышыбызны журналист Миңназым Сәфәров дәвам итә. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугаты ниләр дип борчыла? Бүген атна башында шулар турында сөйләшеп алыйк. Бер Казан каласыннан гына да елына 600 мең тонна чүп чыгарыла дип шәррен яра Шәһри Казан газетасы. Казан мэриясе инде берничә ел рәттән кала халкын чүпне сортларга аерга өйрәтмәкче. Халык өйрәнер иде бу тырышлыклар дәвамлы булган очракта, әмма айрымлап чүп җыю эше бүгенгәчә системага салынмаган. Бүген кала чиновниклары тагын шул эшкә алынганнар икән. Зур кунаклар көткәндә генә түгел, көн сайын кайгыртып торганда гына урнаша шул иде тәртип. Шәһри Казан газетасының кунак бүлмәсенә бу юлы галим һәм халык язучысы Мөхәммәд ага Мәхдиевнең кызы Гәүһәр Хәсәнованы чакырганнар. Әтисенең мирасын берәмтекләп саклауда бик зур эш башкаручы игелекле баланың ихлас җавапларын укып чыкканнан соң, бөтен татар да үзеннән соң шундый дәвамчылар калдырсын иде дип телгә генә кала. Амин. Бик зур авырлыклар белән килеп җиткән җәй үзе белән елда кабатлана торган проблемаларны алып килә. Шуларның иң катлаулысы су җитмәү. Моңарчы күрелмәгән эссе җәй килә дип куркытып торган бер вакытта бу проблема тагын да кискенләшә. Ватан Татарстан газетасы әлеге проблеманы беренче битенә чыгарып биргән. Замана яшьләре бүген һөнәрне ничек сайлый? Мәктәпләрдә чыгарыш имтиханнары барган бер вакытка туры китереп, газета хәбәрчесе Татарстандагы хезмәт базарындагы хәлләр белән кызыксынган. Укучылар өчен шунда ук республикада кадрлар кытлыгы кичергән өлкәләрнең графигы да бирелгән. Балалар арасында агрессия очраклары арта дип чаң суга Ватан Татарстан газетасы. Җинаятьләргә бәйле хәбәрләрдә балалар һәм үсмерләр торган сайын ешрак тиргә керә башлаган. Алар я үз ишләренә зыян сала, я хайваннарны рәнҗетә, я олыларга кул узайта башлаганнар. Алар арасында явызлык очраклары башка сыймаслык тизлек белән бара ди. Дөньядагы илләр арасындагы дошманлык үзара орышлар китереп чыгарган чорда шуны күреп сеңдереп үскән яшьләрдән тагын нәрсә көтәсең? Ләкин язмадагы психологның сүзләрендә дә колак салырга кирәктер ата-аналарга. Ни генә дисәк тә, сакланганны саклармын дигән бит. Тормыш агзарларыннан ераграк торырга күнеккән укучыларны Ватан Татарстан газетасы Татарстанның атказанган артисты баянчы Илфат Шәйхов белән гармун турында, тормыш турында тәфсилле язма бастырган. Барыбызга укудан һәм фикер йөртүдән аерылмыйча яшәргә ясай дигән теләктә бүгенге сез белән сау булашам, исәнлектә күрешик. Яңалыклар чыгарылышын актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Бүген ул күчемсез милеккә кагылышлы яңалыкларга багышлана. Билгеле булганча, Росреестр 15 ел элек булдырылган. Росреестрның Татарстан идарәсе оешуына да быел 15 ел тула. Эшчәнлегенең төп юнәлешләре турында идарә белгече Татьяна Надысева сөйләр. Әңгәмәне Ания Гыйбадуллина алып бара. Татьяна, исәнмесез? Исәнмесез. Әйдәгез башта күчемсез милек өлкәсендә нинди үзгәрешләр булды соңгы арада, шуларга тукталып үтик әле. Күп кенә гражданнар өчен мөһим булган закон бакчачылык ширкәтләренең гомуми милкәт объектлары өчен 2031 елның 1 мартына кадәр дача амнистиясын озынайту турында закон. Сүз 2024 елга кадәр төзелгән биналар, кырылмалар турында бара. Бу мәсәлән гомуми ихтыяҗлар өчен кулланыла торган каравылчылар, су башнялары, административ биналар булырга мөмкин. 2031 елда мондый объектларны гадиләштерелгән тәртиптә теркәргә мөмкин булачак. Аларны төзү яки реконструкцияләү өчен рөхсәт документларын тапшыру таләп ителми. Мондый объектларга техник план декларация нигезендә үткәрелә. Гадиләштерелгән тәртип элек төзелгән СНТ һәм ОНТ объектларына хокукларны рәсмиләштерүне һәм аларны гражданлык әйләнешенә җәлеп итүне тәмамлау өчен шартлар тудырган. Аерым алганда, бакчачылар аларны реконструкцияле яки рәсмиләштерелгән объектларны хөкүмәт органнарына, җирле үзидарә органнарына тапшыра алачак. Татьяна, ул бакча амнистиясе инде күп кешеләргә кагылды, шундый популяр тема булды. Тагын башка өлкәдә нинди үзгәрешләр көтелә?
2024 елның 1 апреленнан яңаша планлаштыру төшенчәсен төгәүләүче закон үз көченә керде. Бу законның төп үзгәрешләренең берсе яңаша планлаштыру төшенчәсен киңәйтү. Хәзер яңаша планлаштыру дип бинаның конфигурациясын үзгәртүне аңларга кирәк. Ул техник паспортка төзәтмәләр кертүне таләп итә. 1 апрельдан бинаның шикләрен һәм мәйданын үзгәртү, шул исәптән бинаның эчке планын үзгәртү һәм Перепланировка инде. Әйе, дөрес. Һәм яки яңа биналар барлыкка килү яңаша планлаштыру дип танылачак. Быел апрель аеннан үз көченә кергән үзгәрешләр яңаша планлаштыру процедурасын регламентташтыра. Яисә яңаша планлаштырудан соң үзгәргән мәгълүматны ЕГРНга кертүне кирәклеген билгели. Моннан тыш, закон чыгаручы әлеге процедураны гариза бирүчеләр өчен гадиләштерде. Яисә хәзер МФЦга йөрү, Росреестрга документлар тапшыру кирәкми. Җирле үзидарә органнары моны үзләре электрон рәвештә эшләячәк. Шулай ук шуны билгеләп үтәсем килә, әлеге закон күчемсез милек хуҗаларын куркыныч һәм законсыз торакны үзгәртеп корулардан яклый. Росреестрның функцияләре дә күп, вәкаләтләре дә бар. Закон чыгару өлкәсендә ничегрәк, нинди дә булса адымнар ясыймы ул, гражданнар белән элемтәне ныгыту өлкәсендә, мәсәлән, сезгә бит инде мөрәҗәгать итүчеләр бик күп, әйеме? Әйе, дөрес. Шулай, соңгы 3 елда гына Росреестр гражданнарга, бизнеска, хөкүмәт органнарына конкрет бурычларны хәл итүдә ярдәмче 60-тан артык федераль закон эшләде. Иң киң танылганнары хукук ияләрен ачыклау, дача амнистиясе, гараж амнистиясе. Росреестрның барлык закон чыгару инициативалары гражданнарның хукукларын тәэмин итүгә һәм дәүләт хезмәтләренә уңайлыкны арттыруга юнәлдергән. Рәхмәт, Татьяна, сезгә шундый катлаулы эшегездә зур уңышлар. Шушы минутларда студиябездә хәерле көн Татарстан тапшыруына әзерлек бара. Сүзне хезмәттәшем Эльза Әхмәтҗановага бирәм. Хәерле көн, исәнмесез? Яшәү сәнгате мәдәни агарту мәйданчылыгында гаилә елына багышланган берничә буын вәкилләрен берләштерүче үзенчәлекле күргәзмә урын алган. Аны без бергәләп карап китербез. Ә инде пенсиягә кагылышлы кайбер четерекле сорауларга Татарстан социаль фонды баш белгеч эксперты Алсу Мәрдиевадан җаваплар ишетербез. Безнең белән калыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Без яңалыклар иҗат төркеме сау булышабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, исән, имин булыгыз. Бу галәм бер яфрак дисәләр, күзләрең ул чакта кар урман. Шул урман эшенә чакырсаң, адашам мин теләп, карышма. Бу галәм бер бөртек кар булса, күзләрең февральның бураны. Күңелем ишесә, ишеде, ак болыт дөньясын урады. Бу җиһан бер тамчы дисәләр, күзләрең шиксез су, океан. Йөзә дә белмәгән көенчә, мин су төбен айкаган. Бу галәм нотага тиң булса, син моңның сайыкмас чишмәсе. Күзләрең түрендә яшәгән серләрне бик килә шишәсе. Бу галәм зур шифа дисәләр, син минем бер тамчы агуам. Шул тамчы йөрәккә җиткәнче кәгазьгә җыр булып тамуам.